2023 елга йомгак ясау тантанасы энергетик мәдәният сарайы залында төрле тармак эшчәнлекләренә багышланган күргәзмәләрдән башланды. Бәйрәм кунакларында ел дәвамында ирешкән уңышлары, тарихка кереп калган мизгелләре белән танышырга мөмкин булды. Россиядә педагог һәм остаз елы, Татарстанда милли традицияләр һәм гореф-гадәтләр елын чагылдырган күргәзмәләр эшләде. Район халкының фронт өчен гуманитар ярдәм әзерләү эшчәнлеге кунакларда зур кызыксыну уятты. Чараның төпелеше сәхнәдә күркәм чыгышлар, җыр, биюләр белән дәвам итте. Район башлыгы узып баручы ел нәтиҗәләре, киләсе 2024 елда буласы мөһим вакыйгалар, күләмле төзелеш эшләре белән уртаклашты. Районның социаль-икътисади үсешенә нәтиҗә ясады. Бүгенге көндә ил сагында торучы зәй ир-егетләренә, аларның гаиләләренә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Многие наши земляки встречают Новый год на боевых позициях, вдали от своих родных. Все наши мысли и чувства связаны сегодня с ними, с нашими защитниками. И главное новогоднее желание, чтобы наши ребята как можно скорее вернулись домой с большой победой, живыми и невредимыми. Всем обязательно. Всем зрителям я желаю успехов и новых достижений. Мы достойно справляемся со всеми сложностями и вызовами. Вместе общими усилиями делаем наш район лучше и сильнее. Тантананың бүләкле өлеше матур һәм мактаулы узды. Зәй районының мактаулы гражданины исеме озак еллар намуслы тырыш хезмәте өчен ТССРның атказанган агрономы Раиф Вәлиевка бирелде. Раиф Гомәр улы быел 62-нче сезон язгы чәчү һәм урып җыю эшләрендә катнашты. Тагын бер төркем зәйлегә дәүләт һәм ведомстволара бүләкләр тапшырылды. Россия Федерациясе Дәүләт Думасы федераль җыены депутаты Айдар Метшинның рәхмәт хатлары белән намуслы хезмәтләре өчен 2 җитәкче бүләкләнде. Ел җитәкчесе 2023 мактаулы исемен районның 4 җитәкчесе алды. Уңайлы тирәлек, федераль һәм республика грант программаларын тормышка ашыруда зур хезмәт куючыларга, махсус хәрби операциядәгеләргә гуманитар ярдәм, районда төрле хәйриячелек эшчәнлегендә актив булышучыларга тантаналы төстә район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Шулай ук укытучылар һәм остазлар елы уңаеннан 11 педагог Россия Федерациясе Мәгариф министрлыгы бүләкләрен алды. 4 тәрбиячегә Республика Мәгариф министрлыгының мактаулы остаз күкрәк билгесе тапшырылды. Чарада үз территорияләрен күркәм бизәгән оешма предприятиеләр, учреждениеләрдә макталды. Кышкы әкият район бәйгесе җиңүчеләре бүләкләнде. Бәйрәм чарасы матур чыгышлар, җыр, биюләр белән үрелеп барды. Татарстанның атказанган артисты, якташыбыз Айдар Сөләйманов җырлары бәйрәмгә ямь өстәде. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.